Сәлем шаян тиктірмас һәм һәр вакыт кызыксынышан дусларым. Кошыларыгызны, җилемнәрегезне әзерләгез һәм тизрәк кушылыгыз. Эшебезне бергәләшеп башлап җибәрик. Күңелле итеп саннарны ятлауны дәвам итәбез һәм чират 6 санына җитте. Баштан аны һәр вакыттагыча кисеп алырга кирәк. Алты саны озын муенлы. Димәк, аңардан біз бүгін жирафны ясаячакбыз. Моның өчен мин алдан ук күп төрле детальләрне кисеп алдым. Безгә шулай ук төсле фломастерлар, кайчы җилем яисә ике яклы скотч кирәк булачак. Эшебезне башлап җибәрик. Баштан аның борынын ясыйк. Колакларын ябыштырабыз. Күзләрен ясыйбыз. Һәм әлбәттә мөгезләрен ябыштырырга онытмыйбыз. Нәрсәдер җитми кебек. Әлбәттә жирафның танылган топлары. Хәзер без аларны да ябыштырып куябыз. Аларны сез төсле фломастерлар ярдәмендә дә ясый аласыз. Булды. Жираф хәзер. Дуслар, сіз дә һичшиксез мондый жирафларны ясап карагыз һәм дусларыгызны да ясарга өйрәтергә онытмагыз. Ә бүгенгә исә шулар иде. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз!